Фани китмесін екен ол. Bilmiyorum şu. Ultralar diyorlar ki. Внимание, внимание, говорит Германия. Сәлем, достар. Selam. Барығызға да сәлем. Біз бүгін нихаят Лилия белән күрештек. Нихаят. Менә бер шәһәрдә торып күрешергә җай юк име? Нинди заманага җиттек без? Элек көндә күрешәдер. Концертлар, гастрольләр, хәзер әллә нигә бер Ni konserti yok, ni gastroli yok. И күрешмибез дә. Kattetki santrda turganda da bitin değil mi? Но, Minun da kirip çığa turgan imeli şu kvartirana хәл bilişip. В общем, biz бүген нихаят җыелыштык. И то безнең очрашуның сәбәбе киләчәк язның иң матур, иң күңелле бәйрәме 8 март уңайыннан. Сез беләсез инде, без һәр вакыт елдагыча, хәзер инде 10 елдан артты инде без бәйрәм үткәрәбез өстәлләр белән ресторанда. Bir kere miyana birevler звонит, тоже шулай бронер дитерге. Вы, говорит, первый раз, что ли, проводите? Никогда не слышал. Демейтем, как? Да. Как? Медем 10 yıldan artık. Бар икәннәр, ишетмәүчеләр. Шуңа күрә менә ишетмәүчеләр өчен. Говорит, недавно подписались сезгә ди. Вот шуңа күрә, видимо, белмәгәннәр. Вот. Без ишетеләбезме, сез безне ишетәсезме, күрәсезме? Теге зумдагы кебек. Обратную связь дайте, пожалуйста. Не говори. Дайте, пожалуйста, обратную связь. Меня хорошо видно, слышно, дип. Без икебез һәрбер Лилия үзенең аккаунтыннан, мин үземнең аккаунтыннан чыктык туры эфирга. Чөнки İkimizde de saklansın onları. әйе, кемдер бәлки ишетмәскә мөмкин, күрмәскә мөмкин. Шуңа күрә менә инде билетлар безнең бик тә сатыла башлады. Уже безнең хайран ярты зал сатылды. Һәм инде менә шуңа күрә без тагы бер кат чыгарга булдык, сөйләргә булдык. Нинди бәйрәм була ул һәм нәрсәләр була анда. Давай Лилия. Biz инде әйтмешли елда ниндидер яхшы бер ресторанны сайлап алып үткәргә тырышабыз, чтобы безнең әле елда йөри торган берничә стель кешебез бар иде, алар безнең һәр вакыт шушы бәйрәмнәрдә катнашалар, һәр бәйрәмнәрдә киләләр. Шуңа күрә инде тегел бер җирдә генә булмасын өчен без инде рестораннарны я бер җирдә, икенче җирдә шул алмаштырабыз. Корстында да булды, безнең Риверада да булды. Менә быел инде без Валенсия банкетлар залы сайладык, чөнки яңа ел алдыннан без анда уже бер банкет үткәрдек. Шушы бәйрәмне и безгә бик ошады. Стәлләр шундый мул иде, шундый ризык күп. И тәмне дә, тәмне дә. Рестораны да иркен, матур, шундый бинасы да. Стоянкасы бар куярга, уютны да. И аннарсын безнең һәр вакыт ничектер теге як булай дийме? Хәзер бу ел инде шушы квартал тирәсе. Әйе. Бу яктагы кешеләр өчен дә инде без уйладык, бик күңелле булыр диеп. Вот, килегез, билет бәяләренә килгәндә 2000 ярым. 2000 ярым, Бу билетка бөтен нәрсә кергән. 6 сәгатьлек программа. Югыйсә бик күп кеше сорый, теге концерт дип уйлагач, уйлыйлар 2 сәгатьтән соң бетә дип. Ну, обычно 2 сәгать инде. Юк, безнең бу тулаем Испаниядән сәлам диләр. О, Испаниядән. Ой, ничек без телибез Испаниягә барырга. Сәлам Испаниягә, кайнар сәламнар. Эх. Ниясе генә кала. В общем, вот, и сәгать 3-тә башлана бу бәйрәм көне уңайыннан булгач, 8 март бит инде ул ял көне булачак. Шуңа күрә сәгать 3-тә 9-га хәтле, кичке 9-га хәтле мул түгәрәк стәлләр артында, бер стәл артында 10 кешесе, я. Әгәр дә сез 2 яисә 4 кеше барасыз икән, без сезне кушабыз. Шундый ук сезнең тирәдәге менә шундый яшьтәшләрегез белән, парлылар булса парлылар белән, ялгызлар булса ялгызлар белән, в общем, җегетләрне кызлар белән кавыштырып, в общем, менә шулай итеп бик күңелле безнең үтә. Һәм инде сез беләсез, артистлар бик күп булачак. Лилия Синчевитор, мин чәйникне сундырыйм әле. Әйе, безнең артистлар күп була. Без инде оештыручылар төп Айгөл белән без икәү. Шулай ук безнең менә бу кичә безне алып барачак Раил Нуриев алып баручы, шундый күңелле шоумен, инде аның дипломнары, сертификатлары, исемнәре бик күп. Ул инде Россия
күләмендә русча татарча алып барачак һәм шундый оста итеп алып бара. Теге бер минутта сезгә күңелсезләнергә ирек бирмәячәк, уеннар уйнатып, җырлатып, биетеп, бүләкләр да лотереяда булачак инде бирәк тә бәйрәм булгач бит инде хатын-кызларыбызга. Бик тә кыйммәтле, даже 10 меңлек приз булачак. Да, 10 меңлек. Безнең узган яңа ел вакытында да бит име? Ничә меңлек гәләндә? 12 меңлек име? 12 меңлек приз бар иде шундый югары. Монсында шулай 10 меңлек приз булачак, кыйммәтле инде. Вот, истәлекле әйберләр дә бик күп була. И иң мөһиме позитив энергия аласыз, ял итәчәксез. Әле ул бит бәйрәм көнне барыбер үзегезгә дә бигрәк тә хатын-кызларга шундый җайлы, әйдәгез, әйдә ирем, иптәшем, әйдә кадерлем, киттек шунда, әйдә барабыз диеп. Но шунсы инде безнең алдан алырга кирәк. Потому что шулай кухня ризыклар әзерләсе булгачтан, өстәлдә бит инде 7-8 төрле закуска була име? Ресторанга алдан бронь ясарга кирәк. Уже акчаларны сдавать итәләр безнең күбесе. Горячий кайнар ризык обязательно була, чәйләр, десертлар була. Әмма шул спиртной булмый безнең. Потому что да, спиртной эчемлекләр, менә соклар, спиртнойлар, сез барысында үзегез белән алып килә аласыз. Бу барысы да как бы не запрещается. Безнең уже стәлләрдә сезнең булачак 6-7 закуска, бик мул. 7-8 даже. Да, даже 7-8. Вот бик мул, бик тәмле. Без уже беләбез бу ресторанны. 60 яшьтәгеләр, конечно, ярый. Безнең 70-80 яшьлектә киләләр. Беләсезме, монда яшь аермасы юк. Монда һәр балалар да бар иде, менә яңа ел алдында. Да, балалар белән дә килә аласыз. И һәр берсе монда күңел ачып утыра, һәр берсе монда бернинди шикләүләр юк. Сәлам барыгызга да. Аннары ашау буенча, значит, порционный салат булачак һәр берегезгә дә. И горячий булачак, значит, безнең анда, по-моему, грудка бара безнең бәрәңге белән. Ну, нәрсә хәтерләмим инде, меню кирәк булса, без аны сезгә җибәрәбез. И чәй тәмле әйберләр белән. В общем, иң кирәкле әйберләр кергән. И, конечно же, бик күңелле программа. Безнең җырчылар киләчәк, сез беләсез инде, Булат Нигъмәтуллин, Илсаф, Гөлнара Габидуллина, без инде Лилия белән. Программа 2 телдә барачак, русча, татарча, уеннар булачак. Ну, гомумән бик күңелле, истәлекле фотографияларга төшеп, шуңа күрә, ну, килгән кеше үкенмәс. Нинди ресторанда менә сорау бирәләр? Валенсия, Адаратского. Адаратского. 2 Валенсия бар бит, берсе аның нидә? 40 ничә? 40 дыму? Валенсия. Ой, хатırlamıyorum инде. Уnuttum инде исемен. Но Адаратскийда. Бәясе 2000 ярым. 2000 ярымга монда бөтен нәрсә кергән уже. 6 сәгатьле программа, ашау, әйтәм бит, чимлекләр генә сез. Чимлекләрдән су була инде. Су гына була. И чәй, десертлар. Ну, вы сколько лет дружите? Ой, бик күп инде. Почти 20 була инде скоро. Циркта былтыр үткәрдек бит. 2003-тән дип санасак. Былтыр циркта үткәрдек бит безгә 100 дип. Менә шундан санагыз. Вот, тагын нинди сораулар булса, бирегез. Аннары соң Лилия әйтеп алды, чынлап торып та безнең һәрбер бәйрәмнең лотерея була. Ул беспроигрышный, то есть бик күп кирәкле бүләкләр, сертификатлар һәм иң кыйммәтле бүләк быел вообще булачак. Нык шәп бүләкләр. Мин барысында ачып бирә алмыйбыз без пока, но әзерләдек без бик яхшы. Хәтта бер бүләк булачак. Бер коттедж, значит, бар шундый суперский. И этот коттедж кто-то выиграет на сутки бесплатно. Представляете? Да, вот такой будет подарок. Так что и әле ресторанның үзеннән була призлар. Ресторанның үзеннән дә сертификат киләсез анда банкет үткәрсәгез сезгә ясыйлар. Косметика, сертификатлар, салоннарга, ну, очень бик күп әйберләр булачак. Шуңа күрә сез не просто так ял итеп, еще тагын призлар итеп кайтачаксыз. Урыннар шикле, сез беләсез, хәзер пандемия. Шуңа күрә пандемия вакытында урыннар шикле, теге шыгрым тутырга ярамый. Шуңа күрә ахырга хәтле сузмагыз. Давайте шалтыратып. Безгә дә күңеллерәк булыр, сез иртәрәк ясагыз сезгә дә. Бронь ясагыз, потому что аннан шул үпкәли башлар, көне килеп терәлгәч. Шалтырата башлыйлар, урын уже юк. И кешеләр үпкәли башлый, ничек инде, Аннан соң уже кыстыра башлыйбыз, теге калган әллә кайдагы стелләргә утырта башлыйбыз. Шуңа күрә давайте
ахырга хәтле сузмагыз. Аңламый калдык дигәнене. Аңламый калдык. 8 мартта без үткәрәбез өстәлләр белән бик матур чара. Концерт дип атап булада инде ул. Концерт кына булмый инде ул. Бу өстәлләр белән ашап, эчеп, күңел ачып 6 сәгатьлек программа булачак. Сез монда артистларның җырлауларын, биюләрен, үзегез биеп җырлап, конкурсларда катнашып, гомумән шулай итеп ял итә алачаксыз. Без инде моны хәзер уже 12нче ел китте инде без моны үткәрәбез. Без моны яңа елда үткәрәбез һәм 8 мартта. Бу безнең бик матур традиция. Шуңа күрә инде килгән кешеләр бөтенсе беләләр. Валенсия банкетлар залы Даратскийда. Әйе. Анда где-то 100 кеше сыя. Шуңа күрә уже ярты зал сатылды. Шуңа күрә ашыгыз, имә күп калмады инде 8 мартта хәтле. Вот, шалтыратыгыз бер стәлдә, бу анда түгәрәк стәлләр һәм бер стәлдә 10 кеше сыя. Кая була? Даратский урамында Валенсия банкетлар залы. Менә домын хәтерләмим инде. Ну, безнең ни белдерү бар, бит афишалар бар, без аны кабат куярбыз. Бүген тагын кабат куярбыз. Инстаграмда карагыз. О, Гөлнара, сәлам. Менә Гөлнара да катнашачак безнең концертта. Кстати, Гөлнараның да ул көнне концерты. Бездән соң аңа китәрсез. Безнеке потому что иртәрәк башлана, аннан соң аңа китәрсез. Шуңа күрә менә шулай торып бәйрәм итик. Все-таки 8 март ул бит Татария менә дигән. Татария менә нәрсә ул? Татария, Татарстанда, Казанда. Юк, мен ресторанның исемен әйтеп торам. Юк. Валенсия рестораны дип атала. Вот. Һәм инде бу бәйрәм бит инде 8 март көнендә прям. Да. Шуңа иптәшләрегезгә әйтегез, сезгә шундый бүләк ясасыннар. Гомер үтә дә китә, очрашып калырга кирәк. Вот, иң истәлекле бәйрәмнәрнең берсе булып калачак. Безнең шундый парлар бар, безнең шундый кешеләр бар, елда киләләр, имей. Каждый год уже постоянные клиенты. Ние Уфада түгел ди. Менә безнең башка шәһәрләрдә дә экспериментер итеп ясыйсы килә инде. Шаллыга Ульяндә шулай чакыралар. Кстати, Уфада да ясарга була. Давайте экспериментируем. Ясыйк без риза. Ясарбыз без аны. Менә бу тормышлар җайга салынсын әле, бу пандемиялар бетеп китсен полностью. И без Алла теләсә, тагын бик күп планнар бар безнең. Киләчәктә самое главное сәламәтлек булсын. Шул. О, привет. Монда даже нидән язалар. Фаил, сәлам. Канададан. Ульянга килегез дигән. Вот Ульянда без тоже үткәрәсебез килә. Аны бер организовать итә башлаган идек инде без. Һаманда шул безнең бит әле кешенең җыелуы, кешенең һаманда теге позитив энергиядә килүе дә кирәк бит әле. Теге ярар, мин киләм инде дип истерәлеп йөрсәләр, безгә тоже гарант кирәк. Шуңа күрә бу ике яклы да бу вопрос. Вот шуңа Шалга дигән менә, Уфа дигән, так что все Ульян, все списокта уже Башкортстанга бик каты барасы килә. Шәхсән минем нык барасы килә Башкортстанга вообще. Уфага да шундый очрашулар насыйп булсын. Кстати, сүз уңайыннан без уже 22-23 февральдә Алла теләсә күрешәбез. Актанышлар булса монда, Сарманнар булса монда. Гөлүсә Шахбанның концерты белән без киләчәкбез. Килегез. Җырларыннан торган концерт була инде бик зур гына. Кстати, миңа кичә генә Нәглия яңа җырны язып бирде, ниһаять. Миңа да чират килеп җитте. Так что Алла бирса тиздән. Ул җыр булырмы анда? Кем белгән инде. Надо постараться. Давай. Ну, в общем, тиздән яңа җыр көтегез. Гөлүсә Шахбанның сүзләренә Лилия Муллагалиева кинә, Алла теләсә минем башкарымда, ниһаять миндә дә яңа җыр Лилиянең булачак. Вот. Миндә бар иде инде аның бер җыры уже, бер гомер җитми икән. Ул инде, наверное, мин одна из первых, кто начала синең җырларыңны петь. Вот, хәзер ниһаять тагы бер җыр булачак. Ничәдә башлана дигән сез Сәгать 3-тә. Банкет буенчамы? Банкет буенча сәгать 8 мартта 3-тә, көндезге 3-тә башлана, бик уңайлы вакыт, име? Хәтта авылда булсагыз, авылдан да килеп җитә аласыз. Әйе, менә якын тирәкләр, Арчадан киләләр безгә, Теләчләр, Сабалар, төс якын тирәкеннәр, Питрәчләр, монда Лаешлар, килегез. Высокая гора, биек таулар.
Киләчәкләр безгә име. Так что вот килегез 7 мартта Балтачта булачакбыз. Ярла бирса. 22-23 Актаныш белән Сарманда алып бирса. Шуңа күрә килегез тиздән. Ниһаять күрешә башлыйбыз экран аша гына түгел. Вот. Ничә сум бронь? Бронь безнең 50% инде. Ну да, 50%, но уже Обязательно. хәзер Уже килеп җитеп бара. число якыная бара, уже тулайым түләргә кирәк. Бер атна алдан инде тулайым түлисе була. Потому что все-таки ресторан, алар алдан заказ бирә, алар инде безне тырбыр китерәчәкләр. Ничә кешегез бар дип, конкретно уже ресторанны үзегез беләсез бит инде. Көнендә салат әйбер өчен әйбер турап ята алмыйлар. Бөтен нәрсә, чтоб булсын и стильно, и матур, и на высшем уровне дип әйтик. Бәясе күпме? Бәясе 2000 8 мартныкы. Актанышта концерт 22 февральдә булачак, анда килегез. Монда бик күп уже мероприятиеләрне игълан иттек. Шуңа монда һәрбер кеше үзенә ничә сум бронь әйттең багайда? Әйе. Бәясе 2000 торгач инде хотя бы мәсәлән анда 1000. Да, 1000 түләргә тиешсез хәзер. Аннар инде бер атна калган бер менең. Һәм инде менә мәсәлән әйтеп киттек инде тоже, что стәлдә 10 кеше сыянда, түгәрәк стәлләр. Мәсәлән, сез тулайым бер компания белән килмәсәгез, инде без сезне шул яшьтәге кешеләрне бер-бер кавыштырабыз. Утыртабыз. Потому что миңа тоже менә әниләрне җибәрәсем килә дип кичәнәк шалтыратканнар иде. Олы яшьтә диеп инде. Вот минем дә бик күп андыйлар бар. 60 яшьтә. Нидә аларны без утыртабыз бергә куябыз. Әйе, аларга була ни бик күңелле. Анда беләсезме, яңа танышлар белән 8 мартның программасы белән кайтып танышырга мөмкин. Сез безгә директка языгыз, без сезгә җибәрербез. Гомумән менә хәзер без сезгә сөйлибез, программасы шундый булачак. Сәгать 8-дә башлана, кичке 9-га хәтле. Ой, 8-дә башлана, кичке 9-га хәтле барачак, 6 сәгатьлек программа. То есть монда җырчылар булачак, җырчыларның чыгышлары, Илса, Булат Нигматуллин, Гөлнара Габидуллина, Лилия, мин, шулай ук безнең бик талантлы алып баручыбыз Раил Нуриев, ике телдә алып барачак, русча да, татарча да, бик күп уеннар, конкурслар, лотерей булачак, бик кыйммәтле бүләкләр уйнатачаклар. Шуңа күрә даже әйтәм бит 15 меңлек дә бер бүләк булачак. Шуңа күрә килегез. Вот. Сколько часов будет идти концерт? 8 марта 6 часов. Илсур сорау бирә, бер вакытта да банкетка да килгәне юк. Вживую без сезне күргән дә юк. Сез вообще Казаннанмы? Давайте миңа да кил яза. Илсур 856. Давайте кызларны җыеп, килегез 7 мартта 7 сораулар биреп ятырга булды. Пора переходить к делу. Не говори-ка. Вот. Шул. Давай тагын хәләл буламы бәйрәм кызлар? Ризыклар хәләл була, но монда һәрбер кешенең үз әйтә бит, безнең менюга эчемлекләр кермәгән. Кем ничек тели, үзе белән бар эчемлексез шундый ханымнар, апалар, абыйлар килгәне бар, потому что без инде шул решениегә килдек инде. Чөнки кемгәдер өстәлгә куймау кирәк, шуңа без инде бөтенләй алып баттык. Һәм теләгән кеше үзе алып килә ала, пожалуйста, үзегез белән алып килә ала. Нәрсә телисез, шуны алып киләсез, әйе. Аннары кайбер кеше катырак әйбешә, кайбер кеше җиңгәрәк әйбешә, төрлесеннән төрле. Хәзер бит инде сайлау мөмкинлеге күп. Нәрсәдер чыгарыгыз мине. Җаным. Бар. Кеше миясе. Шундый хәлләр. Так что Лилиягә или миңа директка языгыз. И без сезгә аңлатырбыз кая акчаны күчерергә. Һәм лотереяда 100 сум торачак. Лотерейны битләр. Это уже анда нидә бәйрәмдә уже. Аны алдан аласы түгел, прямо шул. Да, шунда ук булачак ул. Сәлам барыгызга да яңа кергәннәргә. Какая тема эфира? Тема эфира предстоящее 8 марта. И наше мероприятие, которое мы будем проводить 8 марта в ресторане Валенсия на Адарадского, со столами, с едой, с конкурсами, с призами, с песнями, с танцами. В общем, это будет очень-очень весело. Килегез. Бу сагат дөресме? Бу сагат соңга кала бер 15 минутка. Вот. Ну все, сораулар бүтән булмаса,
бітіреміз ме? Не, не білеміз. Biz ama da çay pitiye. Әйе. 100 ел күрешмәдек. No, azırık. Хәзер Секрет ништейте баласы бар. Бу көннәрне ешрак Алла теләсә чыгарбыз эфирларга. Гөлүсә Шагманның концертында чыгарбыз, име? Так что тагын сезнең белән элемтәгә чыгып торарбыз. Но 8 Bizden kızıklı videolar көтегез. Скажите, пожалуйста, вы есть в ТикТоке? Нет. Безгә Инстаграмда Я есть, мин бар. Я тоже есть, но я там не сижу. А мне не нравится ТикТок. Потому что там вот так вот невозможно общаться. Невозможно, да? Не знаю, по-моему, нет. Видеоларына куйганым бар. Билет бәясе 2000 ярым, 2500. Здесь сюда все входит. Все меню, шикарное меню, очень классный ресторан. И самое главное, что там очень вкусная, качественная еда. Ошаға қойтасың деген. Оршаға бүгін қойтабыз ие, бүгін біздің анда... Зилара, привет, рахмет. Бүгін біздің анда не бейт, благотворительный концерт, хайрия концерті қойтабыз. Міне қазір 5-ші ортада елға шығам ұжала бір сала бірса. Вадим Захаров келіп ала, біз бірге қойтабыз. Мұнда әркімнің уже расписано по секундам. Ярардыслар, 8 мартта күтіп қалабыз сізні, емі? Давайте ашығыз, чөнки орты зал уже сатылған. Шуңа күрә Күңелейтіп матыртып үткәрик. Инде бәйрәмнәр безнең күп булып тора. Бәйрәм датасы булмаса да, берәр нәрсә уйларбыз да, җыелырбыз да, Уфага да килербез. аларса. Ульяндә дә берәр ресторан табырбыз да, үткәребез. Главный сез килегез, без дә килербез. Да. Ярый, уңышлар барыгызга. Пока.